Hürmetli milleteşlerim, sizge Allah'ın iminligi bulsun. Benim ismim Naila, mena 68 yaş. Min sizge özümnің Allah'ın qutqaruшы Gaysa aşa көрсәткән mərhəmət yoluna kiliyum turunda söylesem kile. Benim balacağım, yaşlık yıllarım dinsizlik, Allahsızlık şırına tur kildi. Din ol iskilik kaldığı diyen sözler yaşlar arasında ol vakitte modada idi. Bizim yaşlık dertli biyular, jırlar, sahnelerde konsertlar, spektaküller koyup, garmonlar oynap öttü. Allah turunda uylap da qaramadık. Tik koy vaqt Zurankayning zorlanib, tamuqlarda yanası var bitəli, tamuq qutulğısız, günahsız birəvdə yox degan sözlərin işitirgə turı kilgələdi. Менә шул tamuq qutulğısız degan sözlər шул vaqtdan yürekкә kirib qaldı. Һәм яшәү дәврендә кай вакыт искә төшеп, күңелне qırып turdu. Шуңа бәйле башка сорауларда туа турды. Үлгәч кешенең җаны кая бара икән? Тамук чынлап да бармы икән? Аннан ничек котылырга икән? Оҗмах нинди икән? Анда кемнәр керә икән? Һәм башка төрле сораулар. Бу сорауларга җавап эзләп, төрле китаплар укып карасам да җавап тапмадым. Реинкарнация, парапсихология, хиромантия дигән тәгълиматларда миңа рухи канәгатьләнү бирмәде. Төшләр юрау китабын һәр вакыт өстәлемдә тоттым. Чөнки төшләргә бик игътибар бирә идем. Чынлап та, кайбер төшләр чынга аша иде. Yıllar ardından yıllar ötüp, tırmış meşakatleri, koygılar, şotlıklar, bolalar üstürü iş bilen ürilip vardı. Gorbachev vakitinde dinge yol açılgıç, dini kitaplar da görene başladı. Bir günlük işkine ulum kuluna bir kitap tutup, süyünüp, yugurip kaytıp kirdi. Parkta abaylar Allah turunda söylediler, kitaplar bülek ittiler dedi. Bu kişkine Новый Завет и Псалтир degan kitap idi. Min tez gine açıp qaradım da, onda Davud peygamberning madhiyasında Allah turunda sözlerini okugaç, bu Allah turunda eken dep alıp koydum. Başkaça açıp qaramadım da. Vaqt öte turdu. Ming'a indi 40 yaş tolup, ömürning yartısı indi ötilgen. Dürüst yaşadım mısın min degan uylar көңелемә килә turdu. Узган гомердә булган вакыйгаларны күз алдыма китереп, тормышыма шундый бәя бирдем. Бөтенләй дөрес яшәмәгәнмен. Ялгышлар күп булган, кызганыч, бик үкенечле, сүз белән кеше рәнҗетеп, хәтта каргыш белән теге дөньяга җибәргәнмен. Гөнаһлар кылганмын. Мин тамукка гына лаеклы инде дип bik үкенеп йөрдем ул вакытларда. Берникадәр вакыт кичләрен тезләнеп, Аллаһка зорланып, елап, ярдәм сорап дуга кылдым. Уйланулар белән йокысыз төннәр үткәрдем. Бу хәлләр тормышымда булган бер күңелсез вакыйгадан соң башланды. Үземне бу дөньяда артык итеп тойдым. Яшисем килми башлады. Үземнең ялгышларым, яман эшләремне аңласам да, үземне акларга тырышып, Худайның мине кызгануын сорадым. Шундый көннәрнең берсендә кинәт кенә авырып китеп, тамак авыртудан башланган авыру гомеремне куркыныч астына куйды. Узак кына дәваханәдә ятырга туры килде. Шул вакытта Худай бер тетрәндергеч төш күрсәтеп, коткарушы Гайсәгә юлны күрсәтте. Мин ахыр заманда Гайсә җиргә төшә икән дигән сүзне ишеткәнем бар иде. Кем ул дигән сорау дәваханәдән чыккач та тыңгылык бирмәде, эзләнергә мәҗбүр итте. Кайчандыр бергә эшләгән коллегамның коткарушы Гайсә Мәсихка иман итүе турында ишеткәнем бар иде. Аның адресын юллап табып, янына бардым. Үзем белә булган хәлләрне сөйләп бирдем. Ул татар телендә минем өчен дуга кылганда, мин бик еладым. Саубуллашканда ул миңа
İncil kitabын берді. Бұл китапта барлық сұрауларыңа да жауап табарсың. Оқы деді. Бірнеше китапларға да ұқсамаған бұл китаптағы сөздерні бірнеше тапқыр иғтибар білән йылы-йылы оқып шықтым. Аллаһның кешіруі, кішілерні яратуы, Ғайса құтқарушы аша берген мәрхәмәте турында оқығаш, өзімнің ғайып кенә дип исәпләп йөргән гөнаһларым турында тирәнтен уйландым. Үкендем һәм алар өчен тәүбә итеп, Ғайса Мәсихне үземне тәмуктан құтқаручым, йолып алучым итеп кабул иттем. Ғайса құтқарушының сүзләренә ышанып, тәмук котылгысыз түгел икән. Ғайса құтқарушы аша кичерү алып була икән. Ул кушканча яшәсәң, аның аша оҗмакка юл бар икән дип аңладым. Мин юл, хакыйкать һәм тормыш дигән сүзләре миндә өмет һәм ышаныч уятты. Изге язмалар, Тәүрәт, Зәбур, Инҗил аша Аллаһы кешеләрне ничек итеп дөрес яшәргә, гөнаһларны нәфрәт итәргә, төрле дөньяви вәсвәсәләргә алданып гөнаһка кирмәскә өйрәтә. Бер генә кешедә үзен үзе гөнаһлардан чистартып, оҗмакка кертә алмый. Аллаһы каршына барып җавап бирүдән бер кем дә качып котыла алмый. Ғайса Мәсих безнең өчен бу вазифаны үз өстенә алды. Аллаһы аны үзенең рухи угылы дип атый. Аллаһы дөньяны шул кадәрле яратты ки, улына иман китерүче бер кем һәлак булмасын өчен, бәлки мәңгелек тормыш алсын өчен, үзенең бердән-бер улын бирде. Улына иман китерүче хөкем ителми, ә иман итмәүче инде хөкем ителде дип укыйбыз Инҗил китабында. Изләгез, табарсыз, шакыгыз, ачарлар дигән Аллаһының сүзләре бөтен кешеләргә дә мөрәҗәгате бу. Аллаһының Ғайса коткаручы аша биргән мәрхәмәт ишекләре, тәүбә капкалары барлык кешеләр өчен дә әле ачык. Бер вакыт ул ябылыр. Чөнки җир йөзендә булган соңгы вакыйгалар шул турыда кисәтә, ахырның якынаюын күрсәтә. Мәсих Ғайсаны Аллаһы корбанын кабул итеп, мәңгелек тормышка ия булырга ашыгыгыз, дусларым. Күкләр астында кешеләр котылырдай, аның исеменнән башка бер исем дә юк дип әйтә Аллаһы сүзләре. Борынгы пәйгамбәрләр бик күп гасырлар алдан ук коткаручы Мәсих Ғайса турында хәбәр итәләр. Пәйгамбәр Давуд 1000 ел алдан аның турында булай ди. Һич кайчан Худайның ачуы килмәсен. Һәм сез юлыгызда һәлак булмас өчен аның углын ихтирам итегез. Чөнки аның ярсуы тиз кабыныр. Аңа ышанучылар барысы да бәхетле. Шын бәхетне табу өчен ашкыныгыз, дусларым. Ашыгыгыз. Әле вакыт барда коткаручы Ғайсаның аяклары алдына барлык гөнаһларыгызны китереп салыгыз. Шын йөрәктән тәүбә итеп, Аллаһның мәрхәмәт бүләген кабул итегез. Аллаһның изге рухы йөрәкләрегезне тутырсын. Амин.